Gözlerim yaman soğuk Eytesin yaratam Şuluk vakitte kuralmayım Mine kışasın anlansın Öteresin min ağlayım Миллиард күзле ялтыравык галәм, зәңгәр күзем белән сиңа карыйм. Миңа синең бер сүзең дә ярый, сөйләшмисең генә сүзләр белән. Аңдагы зың синең телең, кодрәтеңнән котым очып көләм, син үзең дә шулай куркасыңмы? Уйлап миңа кире кайтасыңмы? Кола җәеп каршылармын? Сәлам, син бар булдың миннән. Хәтфә басуларда Ефәк күлмәк кигәнсең Кагылмыйча яратам Куркытмаска хисләрне Вакыт бар атканчыда Яратам Яратмыйм, Яратам яратмыйм, Яратам яратам. Hayırlı kеш, dostlar, kaderli kişiler, sizni ko'rishga cheksiz shodman. Bu bir ko'p vaqt o'tgandan so'ng men birinchi shunday chiqish yasadim. Niyaz, taraf turkumining ikkinchi vakili bugun bizning bilan tugul qizg'anchiqqa, aning haliga ishlari bo'lib chiqdi. Shunga ko'ra men bugun o'zim bilan chiqish yasayman. Ammo Niyaz yozgan, biz aning bilan ikki birga yozgan jillar bu. Birinchi jil yoratib bo'ldi. Bizning eng birinchi yozgan jirimiz bizani 2018-yilda tamomlab 20-yilda chiqardik. Birinchi albomdan bizning bir jirimiz bo'ldi hozir. Sizning qarshingizda Güzel, Milevsha, Elina va olqishlar. Ham o'zim Bulat. Niyazda Bulat ishi, lekin uni ikkinchi yo'li ko'rasiz olaversa. Sizga bugun shi'rlar o'qib ketishamiz, ham Elinaning o'zining jirlari bilan chiqishlaylik. Bizning endi jirlar shulay o'rilib borashaq. Barimiz birga shunday chiqish. Добрый вечер. Я буду сегодня за русский язык, видимо, отвечать. Мы сборище друзей. Это Булат из группы Тараф, Гузель Закирова, Милевша Гафурова, поэтессы современные татарские, и я, Элина, современная татарская певица также. В чем дело? Почему мы здесь вообще собрались? 5 лет назад мы подружились, может быть, они раньше, но они со мной подружились 5 лет назад. И так получилось, что вот группа Тараф, это Нияз и Булат, они решили в тот год выпустить свой первый альбом и позвали нас поучаствовать в этом, помочь в чем-то. Поэтому вы можете в первом альбоме, который называется «Унсигес 18», вы можете услышать голос Гузель, также из голосовых сообщений. Очень интересная такая коллаборация получилась. И также некоторые мои куплеты, всякие попевки. Но в основном это, конечно же, творчество ребят. И сегодня также вы услышите мои песни авторские и, конечно же, прекрасные стихотворения современные. Все на татарском языке. Киттек.
şafağını şaşalarını açtı yana kış tiksin otrağına döşedir tüslü denizlerge düşken minne kış Жай бітті, елмая, дәрізлерін ябып. Қазір қорим қоя, құшлар сайрауына. Аю құшлар, хауа, ярсу ярағына. Хауа, шулук хаят, бары аряға. Şamahası bilen şafağını şaşalarını açtı yana kış tiksin otrağına döşedir tüslü denizlerge düşken minne kış Мыштым ғана кетті, Ирақ сұлықлардан қыштыр-қыштыр дәші, қомышланған шикі. Күнияны сөйләші, өзін өзі алда. Барда әлі олда, барда мұнда енді. Это было мое первое соло на губной гармошке. Надеюсь, последнее. Келесі жыр менен була. Жырның отамасы Хис деген. Следующая песня называется «Чувство». Мы играем в дуэте с Валерией Пугачевой. Если вы были на прошлой неделе на концерте, могли нас уже услышать на набережной Кабана. Вот, песня «Хис». Күнделік мәшіғатте біз күні ойларға иелештік. Үй бола ғойлә шушуң айлықларына тұтым дейбізі бізні ұныттық. Югірік яшылығыз бір түрлі шимба яшабілер. Офисте барылары бір тәртіпте яшау мәғнәлімі юқмы? Bizgine ona cevaplı. Sen kaldırma hissini uğrunda, buzlu külde tuğarga, onlardan bari koşup bulamaz. Sen hissini sabiyana köpek, kuşağında şaladı kabul bir sırağına varırken nikde yılıp kalasın kim seni hurlıkka dergen jalabanını tuturup yaratkan жеріңні тыңлап кешір түрлі ойларыңны сен қалдырма ізіңні орында бұзлы көлде туңар
құшағыңда жылытып қабыл ет. Өзіңе уақыт, өзіңе уақыт жетті, өзіңе уақыт, өзіңе уақыт жетті, өзіңе уақыт. Сен қалдырма ізіңді орында, бұзлы көлді тоңарға, оңырдан бір қашып боламыз. Сен ізіңді сабайыны көбік, құшағыңда жылытып қабыл ет. Интересный факт об этой песне. Там есть самые главные строчки «Өзіңе уақыт жетті», что переводится как «пришло время для себя». И я решила себе так поставить на себя такое клеймо и сделала татуировку с этими словами. Поэтому такая вот немножко такой смелый шаг и точка отсчета моего творчества. Алқышлар тағы бір қат Инга. Әзір башқарып кетерге тілеймін. Қызлар білен бірге. Ақжисім жырын, біздің ең бірінші yazылған жыр Ақжисім. Нияз білен танышқаш та. Яз күні түшірдік біз ана шындай орманда, яфрақлар құйылған егенде бик матур алтын уақыт еді ол. Һәм шуны шундай форматта башқарып кетеміз. Бірінші тапқыр. Cismniden yirak Qalamga dashsha Balki g'odi yo'lan andarasha Йөрәгемнән күккә асылып куярга иде. Шуклар булып җилфердәсен иде калган саннары. Кемдер калган күк капусын. Дип-дип, дип-дип, дип-дип. Анда йомры, һәм җеп-җылы, һәм кап-кайнар, һәм сап-сары, һәм кып-кызыл, һәм ям-яшел. Нидер яшел. Тирән һәм тып-тыныч, Яктылык ел кирәк аңа җитәргә, ләкин билгесез юк нәрсә көтәргә. Oh
жолдашыбыз үшін. Алар біздің шынында да жылыта. Ирина, келесі жырыңды башқарабызмы? Бірге есе Валерий білемін. Әйде Валерия. Валерия, сеңа. Қазір Валерия да татарша сөйлеше башлар. Келесі жыр ғади түгел. Сүзләрен мен язмадым. Ол бик аның тарихы әзгене қызықлы, чөнки мен Инстаграмда отырырга яратам. Һәм Гүзәләнең шелтәрендә, битендә, аккаунтында отырган ем. Шигырьләр эзләп һәм таптым илһам. Һәм киләсе җыр Гүзәлнең шигыренә язылган «Бу ярда» дип атала, «На этом берегу». Киттек. Караңгы сөрелә, күкләрдән хәбәр бар. Синең дә җаныңда боз карылар кузгалган. Болытлар таралып, кояшны көтә күк. Мин монда, һаванда, кулыңны сузганда. Бу ярда һаманда җылымны саклыймын. Адашсаң җитсен дип сиңа да, миңа да, һәм айның сагышын җанымда кадерлим. Ул миңа иш булыр, югаса яңада. Күзләрең яктысы күкләргә үрмәли, гыйсянчы яз шавын, кабатлы тавышын. Минсезлек язларын яңартып санама. Шамалым бу хәлле, шиксезнең тик башы. Бу ярда һаманда җылымны саклыймын. Адашсаң җитсен дип сиңа да, миңа да, һәм айның сагышын җанымда кадерлим. Ул миңа иш булыр, югаса яңада. Тоясың, юлларың мәңгегә тоташкан, чиксез күп. Бу җирдә түлисе ясаклар. Онытма, аяктан егәрдә җилләрдә тынычлык. Югалткан сагышлы бу җирдә җаныңны. Üzülmez ümitim ışıklar. Bu yarda hamında yılımını saklayman. Adarsan jetsin deyip siңа da, miңа da, һәм айның сагышын җанымда кадерлим. Ул миңа иш булыр, югаса яңада. Югалсаң яңадан, югалсаң яңадан, югалсаң яңадан. Хәзер инде. Тағы бір кат алкышлар Валерийга һәм Иринага. Алдан Валерийның исемен әйтмәгән идем, аңа тагын бер кат алкышлыйк әле.
Келесі жырыбыз енеден тарафныкі болады. Кім яшіл мүкжірін біле? Шулай ук әйтеп кетесім келе, Булатның бар Булатның бар YouTube каналы һәм онда шығышлардан түрлі видеолар бар. Көріңіз, қарағыз. Біздің YouTube каналлар жоқ. Аларның 4-сінде тауып болады деп ойлаймын. 3-сінде Менікі бар. Точно. Миләүшә влоглар төшерә. Миләүшә Гафу деп атала. Яшел Кояшны юксына дөнья балкышы Бәллүр бұста жағылышлар Хәтерләтә дауыл тауышы Шулардан хисләнеп Сүзләрен оныттым Нияз Гафуи Туңа өшімәскән Ялғызлықтан яфрак юрыға Юрыға Selbst wenn du dich überzeugt hast, dass alles in Ordnung ist und du Lust hast, das Gefühl zu überwinden, geht es trotzdem nicht weg. Es wird dich an deinem verwundbarsten Moment erwischen. Wenn du alleine aufwachst, wenn du alleine im Zimmer bleibst, wenn du Freizeit hast, besteht die Gefahr, dass du auf dich allein bei ihm gestellt bist. Du möchtest von allen weglaufen, aber gleichzeitig alle um Hilfe bitten. Immerhin will das Muss kein Sonnenlicht, sondern braucht es den Schatten. Озақтан я бұл алманша нәрселер әйтсең, біраз тәржіме етіп жіберелі білмеген кішілерге. Vielen Dank, рахмет. Барығыз алманша біле бейсін де мен шуңа кіра алманша оқыдым. Барысы да оңды менімше. Мында универсаль тіл. Bu tekstni menga elekka suygan yorim yozib berdi-da, men tarjima etdim. U aning hislari, his kechirishlar turida. Durust aytganda, men yana bordik tarjima etdim buni alman tiline, shunday tega shifr bo'lsin deb endi. Mana hozir borig'izda bilar kimning so'zlari ekan. Menga hech aytganim yo'q edi. Rahmat, olqishlaringiz uchun taqdim. Қазір мен оқимын шиғыр. Менің бір 3 жыллап шиғыр yazған жоқ еді енді. Нешіктер шиғыр yazу деген функция менің тұрмышымнан бүтінлей шығып кеткен кіріп тұйылған еді меңа. Әмі мене бұл шораға әзірленгенде, бүгін ауылдан келгенде, машинада барғанда, менің башыма нәседір келе башлады. Мен ашым бір рахат болды. Мен айтам, әлі шынлап та бұл менен кетмеген ме? Әлі шынлап та ол менде бар ма? Бұл шара менің үшін бек қадірлі, һәм ол менің үшін дуслық турында.
Мәктәпне тәмамлап, югары уку йортын тәмамлап, үз тормышың белән яши башлагач, дуслыкны саклау ничектер үзеннән үзе бара торган әйбер түгел, монда уйнамасаң да була. Шигырдәме? Ничектер аның өчен көч куярга кирәк, ниндидер конкрет адымнар ясарга кирәк, дуслыкны еллар буе алып барыр өчен. Һәм менә бу безнең шулай җыелып шушы чараны оештыруыбыз, ул безнең дуслыгыбызны саклауның бер кирпече булып тора дип әйтсәк тә буладыр. Һәм дуслык минем өчен шундый кадерле бер шундый баналь сүзләр сөйлим. Чөнки гомумән мин үземне бик үз ишемә ябылып йөри торган кеше, иҗат кешеләре күбесе шундый. Һәм ничектер үзеңне күрсәтү дә авыр, бу шигырь бик әллә нәрсә түгелдер сыман, бу җыр бик әллә нәрсә түгелдер сыман, бу ошамыйдыр инде башкаларга, бу банальдыр инде. Менә дусларың даирәсендә син иҗади шәхес буларак ныгыйсың димме соң, ничектер үз-үзеңә ышанычың арта һәм син аннары курыкмыйча дөньяга чыгасың үзеңнең шул иҗат әсәрең белән. Менә шундый озын кереш сүз булды. Güzel kılık matur aytaşı olmadı bu yani. Мин тын атлыйм, мин шак сулыйм, бармак очларым шык тамчыларын саный. Саный синең күпме кирпек какканыңны, читкә күпме күзең атканыңны, тын алуың саный. Һәр берәүнең карашында язмышы имгәнгән берәүнең, ялагай кара мәчемнең, төртмә телле әтиемнең, тәбәнәк буйлы әниемнең, күптән мәрхүм әбиемнең, мәрхәмәтсез сөюемнең, төшкә кереп интектергән мәрхәмәтсез сөюемнең карашында чагылам да, тагын шәлперәмә киләм. Син шундый үпкәчел икән ди, үпкәлисем килә. Үтә күренмәле бер мәл мин. Рәхмәт. Микросхемалар жырына кушылып җырлыйсызмы? Айдагыз. Microsхемалар Жылысы якын, без изот осма, һәм супер җилем буыны, антенна урманы, радио дулкын, сүтелә әкрен, дөнкалар тылымы. Интернет аша, дөнья кавыша, браузерда күн сайын. Үзгәрәсен, көйгә салынган, принтерлар тавышы, электрон хиснең, йөрәге күрәмсең. Шундый күңелле җыр, кызлар моны хупламаганнар иде, ләкин мин аны шулай башкарырга теләдем. Ошаткансыздыр, өметләрем. Хәзер инде тагы бер җитди җырга күчәбез. Утрау җыры. Белсәгез, кушылып җырлабыз гадәттәгечә. Күзләрем йомык, тавышы
ашыр Қайтауаз яңрый Көңлем қалтырый Шіләнләрін тоймеймін, тоғанында тоң отына. Қаурый сайын қойы қораш, фәрештәләр қонатында. Жил хәтерләр қонатларының оқрын қоғылуын ғына. Шіләнләрін жуйды қамыш, қорап юл яғына. Мин әуірілдім жил болып, бәу наз болып, томшы болып, үксіз шілән елағанда. Тоң қатында құшлар қойтыр қамышлыққа қаурый сайын қойы қораш кім сенің краш тынның сулық бүтін сенің одаш Ылғи дулқынар қию карабын көрерге тілі ялғыз ұлтрауын Сүніп барған сұңғы яфрақларның құшағына жернең атылғанда, мой шығында йонған құяш білән сірләші отыра көз алдында. Құлақларын ярып, ярсып шыңлый, жәй түнінде шаулап өткен яңғыр. Онда оста юк, өлім түгіл, туфрақ түгіл. Онда язғы таңдыр. Шәшри дулқынар Күтәрә күккә һәм үстер итепкә Диңгез кешенә бирешерме икән Теләге белән күрешерме икән Рахмет. Менә монысының сүзләрен мин язган идем. Нияз калганнарын язды, монысы минеке. Сүзләр тагы берничә шигырь һәм Валерий белән аннары булачак. Ниндидер хәрәкәт бетсен инде хәзер. Мин үземә әйләнгәнче күпне күрдем. Асфальт ярган гөрләвеккә күбек идем. Мөгрәү идем, шаулаган сөтле болында.
Bakır kımgan idim, güzel jariya kolunda. Jeyeydim, hem şul jeyeden ışkan uq. Şıpşık buldum, hem su içtim, uçtan uq. Almaşuar tıyoklardan kupkan tuzan, yonartau qarınından ut bulup uzdım. Komşuydım, bol hem olmayısı. Dostan buldum, hem jir bulup gosır kiştim. Jihanda her sulışımda üzgeydim. Min dünyanın sızlauların sizgen idim. Min üzüme eğlengenşi ingir idim. Min irikке şıkkan şuq sizgir idim. Rahmat. Bu şiir ул yazılgan bir spektakl için. Миңа җибәргәннәр иде Талиесин исемле шагыйрьнең сүзләрен. Ул яшәгән 6-нчы гасырда, бик борынгы шагыйрь инде, бик борынгы текст. Һәм ул менә шундыйрак нәрсәләр язган иде. Мин менә шул нәрсә идем, мин менә шул нәрсә идем. Мин бик озак уйладым, мин нәрсә булганмын икән дип. Һәм миңа бик булышты монда Гүзәлнең шигыре. Шушы 6-нчы гасырда яшәгән, Европада яшәгән һәм Уэльс телендә язган кешенең шигырен Гүзәлнеке белән ничектер тоташтырып, миңа килде үз сүзләрем. Хәзер минем ул искиткеч матур шигырь Гүзәлнең. Шуңа күрә минем аны укыйсым килә хәзер. Монда кирәк бер сүзне белергә, кизләү. Кизләү ул шишмә. Мин үземә әйләнгәнче сызлау идем, кизләү идем. Күзләреңнең зәңгәреннән, тулымнарың тездән иде. Дирли идем карашыңнан, чәчләремне ялкын алды. Бездән берни, синнән бары маңгаемда сырлар калды. Сүнгән хисне җил себерә, ялкын ашый актык чәчне. Мин üzülüp сөйдем сине, үз-үземә әйләнгәнче. Рәхмәт. Шагыйрьләрдә шундый гадәт бар инде, ул бер-беренең шигыре белән илһамлану, бер-береңә шигырь багышлау. Миләүшә белән безнең арада да бар андай бер, һәм хәзер минем укыйсы килә Миләүшәнең миңа багышланган шигырен, һәм аннан соң үземнең язылган шигыремне, миннән туган шигырь. Хөкем юк, син хөкем үзеңә. Үзем дип тартсалар, üzülмә, дәвам ит. Бу төсле шәһәрне гавам ит, үзеңә табындыр, үзеңне яраттыр. Кахвәңне суытып, онытып карап тор. Бу кояш гавамны яндыра һәр төстә, аерым һәм өстә, галәмдә биетә шарларны. Алармы? Билеп тә алдана. Рәхәттән, рәхәткә әлбәттә. Син генә алданма, булгырур, күгенә карама, ярама. Сүгенә кайтканда, торысаң үлемгә, оркаңа салып чык, һәм коткар үзеңнән. Караттыр үзеңә, үзеңне яраттыр. Кахвәңне суытып, онытып караптыр. Кояш боешында тау атты. Мин Миләүшәнең бу шигыреннән бер үзекне эпиграф итеп алдым. Сүгенә кайтканда, торысаң үлемгә, оркаңа салып чык һәм коткар үзеңнән. Күкләргә ерешкән болытлар йөрен ул буйый җилекле кайнатма төсенә. Канынмы сыйыклый, әллә бу аңыма чорналган төш кенә. Кечкенә чагымны яңартып сусыл ут табанны кытыклый. Жан сырый, шын барлык упкыны. Керфекләр дымланган, сак атлый,
Юатып туфракны тез шүгәм, көт мине син диеп, кар сибәм шәшемә. Кулыңа йығылыр, көч тапсам, җилгә бит сүз түгел, мин үзем шәшеләм. Сүз диеп, лаф ырам, асылда сыйыклыйм хакыйкать карасын. Үкенми китәсем, каныма буясам, һич югы, бер кичкә, бер болыт баласын. Бу тормыш тоташтан төш ахры. Һәм бер көн сүгенеп кайтканда, ул мине очратыр, юатыр һәм сөяр, күтәреп кулына. Рәхмәт. Кызлар бер-берсенә шигырьләр багышлый. Мин беренче җырымны җырлыйм. Беренче язган җырымны хат дип атала. Selamsın ne halde Duydurdu bu harfler engemna Eyde oturup söyleşik Jaygi tünler ötergen Oz vakit kaldı Qarang'ılık Bizning do'stlar ma'nodashlar Mangulikka sen mening shoshinim Hamma yetursizlar Belki biz birge bo'lsak baxit topar edik O'tlar bizdan to'litib yonar edik Butun bo'lgan qoidalarni sezib tashlar edik Belki biz birge bo'la olar edik Yashroq qora menim yo'qqa Yuragim ilhomlanar Yashroq qora menim yo'qqa Sen mening shoshinim Hamma yetursizlar To'xtag'iz bitmadi hali. Ketmishga turamiz, birga fotoga tushamiz oxirdan, o'rtaq foto. Umuman bitmadi hali. Hozir men söyleyeyim 19 yoshda yozilgan shi'rni. Ул bag'ishlangan Allohga. Mening bor edi shunday Alloh bilan ayrim munosabatlar.
суфичылар язалар. Сүзін ұныттым енді, ярар. Суфичылық шиғриятында шулай ук Аллага ниндидер айрым караш, айрым мөнәсәбәт бар, ниндидер шәхси мөнәсәбәтләр Алла белән. Аңа күбрәк уланда ниндидер сөеклегә караган кебек карау инде һәм аңа омтылу, аның белән кушылуга омтылу. Минем ниндидер претензия, дәва бар иде Аллага һәм безнең мөнәсәбәтләр шулай үсте инде шигырьләрдә. Хәзер минем шуның берсен укыйсым килә. Мен гомумән соңгы вакытта уйлыйм, ничектер яхшы кебек күз алдына китерү шундый илаһи көчне визуально ничектер. Андый кешеләргә бәхет яхшырак елмаядыр кебек, чөнки син кая барганыңны беләсең. Аннан соң яшәгәннән соң. Хәзер бераз гына бик мощный пафослы булып китергә мөмкин, курыкмагыз. Мөмкин көчәйтергә. Ор шигәмә терәп куйсаң, ор револьвер. Калтырауын күреп аңларсың. Хәтереңдә канлы җиләр тере. Барыбер мин синдәге хәтер ярасы. Мин бернидән курыкмыйм дип сөрән салам. Коралыңны ныграк терисең. Аптыратмый сине миндәй вак усаллар, инде күргәнсеңдер төрлесен. Азат калам. Җиләр бәйләнер һәм калтырауны гына тыя алмам. Уеныңның нәтиҗәсе булмау бер хәл. Азагы буш булу бик яман. Кычкырасы иде шуны тамак ярып. Дәшми торуымнан карлыгам. Кайда йөзә, юнысыңны йоткан балык. Сыямы мин аның карнына? Син әйтерсең, сине шундый сөям, шуңа яшисең син. И балаң, тагын карлыгармын, өзек җидән. Һәм мин тагын синсез бара алмам. Миләүшә 19-нчы елда Алла белән мөнәсәбәтләрен хәл иткәндә, мин бер егет белән мөнәсәбәтләремне хәл итеп маташа идем. Һәм минем шигырьләрем дә шул бер тирәдә әйләнә иде, минем сүзем бетми иде. Иң күп язылган шигырьләрем мөгаен шул бер кешегә багышлангандыр. Һәм бу шигырем дә минем хәзер миңа аны укырга бик кызык. Ул шундый аны ниндидер битка салып рэп итеп тә укып буладыр, анда сизилеп тора иде минем туктый алмаганым, шундый менә графомания бераз бара да бара, туктамый, сөртелми, аллитерациялар бик күп анда. Әмма мин ул вакыттагы 6 ел элекке Гүзәлгә бу шигырь өчен рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки мин алай да яза алам икән дигән шундый бер билге ул миңа. Минем шундый кызыклы, башкаларына охшамаган шигырем. Асфальт белән тәгәрмәчләр дәртле сөешүен тоям. Тоям ничек тәмләп ашый төн учагы сүрәтләрне. Күзләрең тик ялгыш кына минем йөзгә орынып китсә, синең миңа гашыйклыгың дәлиле дип сүрәтләрмен шигыремдә. Юкса беләм, чын барлыкның күзләрендә хыял дигән гади сүзгә ялгыш микән сөртенеп китәм. Хыялга кирәкме соң нокта сыман дәлил ише? Ул җүләргә чәчкәләрнең башы юы төгәл җитә. Көзгә китә, бер туйганчы суланмаган җәй һавасы, шәй алмасы югалтканда яшелеген акрынлап. 2-2-4 шикелле хакыйкать тә минем аңда ераклаша чын барлыктан. Акыл кала,
Кала сынап, караш сына, син килмәгән бушлык тулы һава тегеп, кола көлеп шын барлыкка якынайган хатирәләр, кайсы кичне яндырыйм соң, кайсын тегим итәккә дип үткән җәйнең, үткән синнең истәлеген хәтер иләр, хәтерлиләр. Хәрәкәттән сулыш тулы төтенгәчә, көтелгәнчә елмаюлар, кискен сүзләр йоткан күңел төгәл тоям. Асфальтны һәм тәгәрмәчләр сөешүен тоям барсын. Мин ниһаять саубуллашам ахры бүген. Әллә синең, әллә җәйнең сирәк ихласлыгы белән. Мөһим түгел. Кадерле кунаклар, дуслар, тамашачылар, хәзер инде без ахырына якынлаштык. Кичә безнең барыгызны да биергә чакырабыз. Безнең киләсе трегыбыз Матур бит. Һәм бергә фотога төшәрбез. Бәлки шул уйнаган вакытта.